Шәп премьера. Милли яшьләр театры артистлары башкорт теле көне уңайынан «Мин башкорт телен өйрәнәм» дип исемләнгән өр-яңы спектакль тәкъдим итә. Заманса куелган әкият балаларга ла, өлкәннәргә лә охшар ул, ди автор Лилия Искужина. Мин ул балды башка ашай алмайым. Нишләп мин баласам тик йөрим ул? Әкият билдәле режиссер Рөстәм Хәкимовтың канаты астында куелган. Кем унда минең тыныслыгымды бозып йөрей? Ни сәмә елдан татлы йоклаган йокымдан уятты был малай. Төлкүне көлкү дип язып, бахыр төлкүм бер азна буена көлүп йөрүп. Укытуысы хатаһын төзәткәс кенә көлүдән туктаны. Бүген башка ярлыктарымды йонсыта. Төп рольдә яшь актер Байегет Мөхәррәмов башкара. Байрамга махсус кунактар да сакырылган, яңа ел хуҗалары. Бүген Яшьтәр театрында безнең күңелле байрам, башкорт теленә арналган матур әкият куела һәм мине Карһылыуды сакырдылар Кыш бабай менән ошо матур байрамга. Балалар матур итеп уйнайдар, матур итеп башкортса һөйләйдер. Шуларды миңа бик куандырды. Рәхмәт барыһына ла. Бына нинди шәп бүләк яшьләр театрыннан. Сюжеты буенча Тимерхан исемле егет ата-әсәһен тыңламай һәм малай хаталар дөньяһына эләгә. Уга кыенлыктардан сыгырга башкорт теле ярдәм итәсәк. Каршылыктарды еңеп сыгырмы? Дусларына ярдәм итә алырмы? Тамашаны карагас белерһегез. Спектакль вакытын официаль төркемдә табырга була. Айдар Гайнетдинов, Ринат Кашапов, Тау-Тау хәбәр өчен.